Игемет ауыл совет ауыл биләмәсе дә урындагы халык белән көн кадагындагы кирәкле проблеманы күтәреп чыккан иде. Урындагы инициативаларны яклау программасы шикләрендә Югары Мончар урта мәктәбенең тәрәзәләрен заманчага алыштыруны халык хуп күреп тавыш бирде. Әйткәндәй, әлеге белем бирү учреждениесына 1984 елда нигез салына. 2018 елда мәктәпнең спорт залына капиталь ремонт уздырылды. Узган елда бинаның тулысынча түбәсе алыштырылды. Агымдагы елда Магнитогорск шәһәреннән шәхси Эшкуар Папин һәм Мәләвез шәһәреннән Барсум җәмгыяте мәктәпкә яңа тәрәзәләр урнаштырды. Сылау, буяу, агарту кебек хезмәт мәктәп коллективы хезмәткәрләренә төшкән. Мәктәпнең укыту тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Римма Юнусова белем учагында 300 елдан артык эшли. Хезмәт куйган урынының үзгәрешләр кичерүенә ул бик шат. Быел инде мәктәбебездә зур үзгәреш, тәрәзәләребез яңартылды. Бу яңарышны әлбәттә укучылар белән һәм ата-аналар белән көтеп алдык. 30 ел торган тәрәзә әлбәттә җил үткәрә торган иде, бүгенге көндә инде яңа тәрәзәләрдән җил дә үтми, яктылык та җитәрлек дәрәҗәдә. Без моңа бик шатбыз. Бүгенге тантаналы чарада әлеге эштә активлык күрсәткән спонсор Роберт Сабитов, инициатив төркем активистлары, укытучылар Зилә Бәдретдинова, Флора Минниханова, Радина Рафикова, Фәнисә Фатхлисламовага район хакимияте башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рәмил Хәйретдинов рәхмәт хатлары тапшырды. Чарада шулай ук район мәгариф бүлеге начальнигы Гөлнара Кашапова һәм Игемет авыл совет авыл биләмәсе башлыгы Ришат Хәбибов катнашты. Бәйрәмгә укучыларның чыгышлары чыгылык истәде.